Әгерҗи районының Ишбубый авылында Мөхлисә Бубей милләтебезнең якты йылдызы дип аталган төбәк-ара фәнни-гамәли конференция узды. Мөхлисә Бубей татар мәгърифәтчесе, хатын-кызлардан беренче һәм бердән-бер казыя. Конференция Мөхлисә Бубейның тууына 150 ел тулуга багышланды. Чарага республиканың шәһәр районнарыннан һәм башка төбәкләрдән дәрәҗәле кунаклар килгән иде. Чыгышлар Мөхлисә Бубей шәхесе һәм мирасына, аның бер туганнары Габдулла һәм Гобәйдулла Бубейлар Ишбубый авылы тарихында мөһим роль уйнаган шәхесләргә дә багышланган иде. Чара башланырга берничә сәгать кала Ишбубый авылына дәрәҗәле кунаклар җыела башлады. Иң элек алар авылдагы тарихи биналар белән таныштылар. Бүгенге көнгә кадәр сакланган Бубейлар яшәгән йортта Габдулла Гобәйдуллинның кунак йортында булдылар. Данлыклы сәүдәгәр Мөхәммәтҗан Әхмәтҗанов истәлегенә торгызылучы бинада намаз укыдылар. Районда Мөхлисә Бубейның тууына 150 ел тулуга багышланган чаралар ел дәвамында оештырылган. Алар арасында Бубей укулары, мәктәп укучылары арасында узган иҗади конкурслар, Мөхлисә Бубей милләтебезнең якты йылдызы төбәк-ара фәнни-гамәли конференция исә тарихи вакыйга. Безнең милләтебездә татар хатынының урыны бик бөек. Шушыларның бер сурәте булып һәм бер кагылышы булып тора. Менә шушы Мөхлисә Бубей. Biz dinli халык, иманлы халык, biz китаплы халык. Менә шушы бер авыл тарихына, бер мәдрәсә тарихына багышланган китапларның да менә шулай соңгы 30-40 ел эчендә күп чыккан китаплар бу инде безне чыннан да китаплы халык икәнебезне күрсәтә. Чыгыш ясаучылар арасында галимнәр, дин әһелләре, тарихчылар, мөгаллимнәр бар иде. Алар Бубейлар хезмәтенә генә тукталып калмады. Конференция фикер алышу, тәкъдимнәр кертү, тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгына үрелде. Бигрәк тә инде әлбәттә бу яшь буынга кирәк. Яшь буын тернәкләнә, аякка баса, тәрбияләнә. Инде әйткәнчә тараҡҡият юлында хезмәт итә, балалар үстерә. Инде тормышын алып бара һәм бу кешегә бигрәк тә монда шәхесләрнең хезмәтләре белән танышу. Ничек яшәгәннәрен аңлау, күрү бик тә мөһим булып тора. Әлеге фикер белән Казанның 4-нче санлы кызлар интернат гимназиясендә дә килешәләр. Чыгыш ясаучы Гүзәл Гыймадиева 10 ел дәвамында Бубейлар мирасы оешмасы белән хезмәттәшлек итә. Алар җитәкләгән мәгърифәт йылдызлыгы проекты башка регионнарга да үрнәк итеп куярлык. Үзебезнең кызларыбызны гыйлемле, белемле, итәгатьле, тәрбияле итеп, чын татар кызларына, элекке татар кызларына хас булган шундый сыйфатларга ия булсыннар дип тәрбияләү һәм укыту нәтиҗәләре булсын дип эшлибез шушы проект белән. Конференциянең нәтиҗәсе буларак резолюция кабул ителде. Тәкъдим ителгән карарларның берсе Ишбубый авылында Мөхлисә Бубей исемендәге кызлар гимназия интернатын ачу мөмкинлеген карау. Киләчәктә безнең шундый хыялыбыз бар, шундый кызлар мәдрәсәсе булдырырга. Аның бит инде тәрбияле, тәртипле безнең кыз балалар булсалар, димәк җәмгыятебездә шундый төзек булачак. Шулай ук Татарстан Республикасының туризм буенча дәүләт комитетына Ишбубый авылын республика туристик маршрутына кертү тәкъдиме дә яңгырады. Авылдагы мемориаль музей тыюлыгы, мәдәни агарту үзәге һәм музей комплексының перспектив планын эшләү бурычы куелды. Әгерҗи районыннан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, Яңа гасыр каналы.